Мөмкинлекләре шикле кешеләрне социаль адаптацияләү җәмгыятьтәге иң мөһим мәсьәләләрнең берсе. Бу турыда Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды тернәкләндерү үзәге чатырында узган бер-беребезгә ярдәм итик дип исемләнгән социаль проектна багышланган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Тулырак алдагы язмада. Бүген алар үзләрен күпкә кыюрак хис итәләр. Залга яңа танышлары җыелган. Әле күптән түгел алар бергә 14 көнлек социаль тернәкләнү курсын узып, яңа һөнәрләргә өйрәнделәр, дәваландылар. Бер-беребезгә ярдәм итик социаль проектының максаты мөмкинлекләре шикле кешеләрне, коляскадагы терәк хәрәкәт аппараты авырулы инвалидларны һәм ДЦП диагнозлы инвалидларны бушлай тернәкләндерү курслары аша социаль адаптацияләү. Бу проект кысаларында біз 5 курс үткәрдек, һәм инде ул дәүләт тарафыннан финансланды. Ягъни грант ярдәмендә тормышка ашты. 2019 елның октябрь айында бер-беребезгә ярдәм итик проекты Россия президенты грантларының 2нче конкурсында җиңүче булган иде. Грантның күләме 4 миллион 883 мең 870 сум тәшкил итте. Ярдәм фондының белем бирү, тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Гыйльметдинова сүзләренчә, балалар өчен тернәкләндерү үзәкләре күп, әмма балиг булганнан соң мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен тернәкләндерү инфраструктурасы тарая, һәм алар үз проблемалары белән икәүдән-икәү кала. Бер-беребезгә ярдәм итик проекты бик күпләргә үзләрендә ышаныч булдырырга ярдәм иткән. Дәресләр Мәликә Гыйльметдинова әзерләгән махсус методик кулланма буенча алып барыла. Программабызда безнең массаж, лечебная физкультура, шулай ук сәнгать, мәсәлән, прикладное искусство, сәнгать дәресләре дә бар. Шулай ук бик күп культурный мероприятиялар, мәдәни чараларда катнашабыз, музейларга, экскурсияларга йөртәбез. Шулай ук бик күп очрашулар үткәрәбез. Монда инде без алар кебек үк сәламәтлекләре зәгыйф булган кешеләр, ләкин тормышта нәрсәгәдер ирешкән, ниндидер нәтиҗәләргә килгән кешеләрне чакырып, аларга үрнәк иттереп куябыз. Ягъни менә шулай тормышны тагы да алга алып барырга була, күңелне күтәреп, менә шулай аларны үсендерәбез инде. Проект кысаларында Россиянең төрле төбәкләреннән 125 кеше тернәкләндерү курсын узган. Мәсәлән, Флора ханым Кадырова Мөслим районыннан килгән. Мин бик шатмын монда эләгүемә. Миңа бик ошады, әлхәмдүлиллә. Монда кешеләр бик игелекле, ярдәмчел. Һәм менә бу дәресләр, психологлар белән шөгыльләнүләр, алар бик нык күңелне күтәрә. Аннары теге үзләре инвалид булган һәм инде бүгенге көндә успешный кешеләр белән очрашулар булды. Менә алар инде безне уйландыра. Әлхәмдүлиллә, менә шундый кешеләр булу, безгә үрнәк кешеләр булу, безгә бик яхшы йогынты ясады инде. Еллык нәтиҗәләр ясалса да, бу проектның әле азагы түгел. Бер-беребезгә ярдәм итик проекты 2016 елдан бирле гамәлдә. Шул вакыттан бирле 400дән артык кеше уңышлы гына социаль адаптация курсын узган. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.